Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Одилия Бурханова. Ол хужалығында бір іш икенчесенә ялганған. Игенчеләр көзге будай уңышын җыйса, артыннан куәтле тракторлар җирне эшкәртә. Икенче басуда терлекләр өчен яшел масса әзерләнә. Район башлыгы хужалыклардагы эш барышы белән танышып, кыр хезмәтчәннәре белән аралашты. Район кырларыннан махсус репортаж. Шайханур районында настоящий Дома Москвадан қайтқан малайсың. Да, давай фотографируйтек бір. Район башлыгы Разыв Кәримов Зәйшикәр агрофирмасы комбайнчылары янында аларның хәлләрен белешеп, иң күп икмәк суктыручы егетләргә зәйгәр бетешерелгән кепкалар тапшыра. Биредә көзге будай уңышын җыю тулы көченә бара. Зәй агрофирмасының Аксар авылы янындагы кукуруз басу утырышында тикшерделәр. Белгечләр тарафыннан уңыш яхшы дип бәяләнде. Быелгы һава шартларына карамастан чөгендер культурасы да мул уңышы белән сөендерергә охшаган. Август урталарында тагын бер кат татыл тамырның шикәр күләмен, уңышлылыгын тикшереп, айның 20-ләрендә Зәй аграрийлары чөгендер казуга кирешәчәк ди район башлыгы. Менә карап кына әйткәндә, бүген инде сабагы да бик мощный булып тора, сабагы булгач инде чөгендере дә бар. 400 центнерга якын бүген көндә уже уңышны фаразлыйлар белгечләребез. Яз көне инде приемка пассив вакытында караганда быел бик яхшы булды дип сходлар. Шытым бик әйбәт булды. 130дан чәчкән икән, 130да чыкты. Урып җыю эшләре белән бергә 15 000 гектарга якын мәйданда туфрак әзерләү эшләре алып барыла. Җир эшкәртүдә куәтле техника ярләүче яшь механизатор Тахир Ачилов та махсус кепкага ия булды. Район башлыгы планга куелып билгеләнгән басу кырлар торышын тикшерде. Андрей Митрофанов иң күп ашлык суктыручы алдынгы комбайнчыларның берсе. Бүгенге көнгә 17 000 центнердан артык икмәк суктыруга ирешкән. Стремиться, конечно, надо больше и больше на молодежь. Но молодежь старается, я стараюсь от них не отставать, вот так получается. Стараться надо, техника лишь бы шла. Район башлыгы һәм авыл хуҗалыгы белгечләре катнашындагы комиссия Зәйнең барлык хуҗалыкларында булып, эш барышы белән танышты. Район кырларында 38 комбайн эшли. Игенчеләр тиздән көзге будайны тәмамлап, арыш һәм борчак культурасын суктыруга кирешәчәк. Одилия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Ел сайын август айында Зәйдә игелек көне үткәрелә. Физик мөмкинлеге шикләнгән балаларны карамалы аучылык хуҗалыгына чакырып бәйрәм оештыралар. Быел исә күп балалы гаиләдә тәрбияләнүчеләр дә катнашты. Күңелле балалар бәйрәменнән махсус репортаж. Карамалы аучылык хуҗалыгы янәдән кунаклар кабул итә. Балалар квадроциклга тагылган вагонга утырып табигатьне, күл буен күзәтәләр. Зур кызыксыну белән кыргый җәнлек сыннарын карыйлар. Изге күңелле Риф Әхмәтҗанов ел сайын физик мөмкинлеге шикле балаларны үзенең хуҗалыгына җыя. Кармалинская охотка всегда их ждет. Они с удовольствием приезжают к нам, отдыхают, катаются на лодках, гуляют, смотрят зверей, чучелов по территории. Знакомство с природой. В охотхозяйство мы собрали детей с ограниченными возможностями и детей из многодетных семей. У нас это уже 15-й раз. Мы собираемся здесь для того, чтобы провести мероприятие именно на природе. Физик мөмкинлеге шикләнгән балалар өчен мондый очрашуның әһәмияте зур. Алар бик теләп уеннарда катнашалар, аралашалар. Тимур Тимофеев биредә беренче тапкыр ял итәргә әнисе белән килгән. Бәйрәмне оештыручыларга рәхмәтләре зур. Бик очрашырга безнең балалар инде барыбер дә күбрәк внимание алырга кирәк. Шуңа күрә ташламаган өчен безне бик зур рәхмәт. Теләге булганнар бергәләшеп көймәдә йөзделәр, яраткан геройлары белән истәлеккә фотога төштеләр. Баллы мамык белән сыйландылар. Бәйрәм ахырында истәлекле бүләкләр дә алдылар. Иң мөһиме бу чарада уңай хис кичерешләр, күтәренке кәеф һәм яңа дуслар табу мөмкинлеге. Одилия Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Бал айырту чоры җәйнең иң тәмле вакыты. Умартачылар ел буе тир түккән хезмәтенең җимешен җыя. Быел бал уңышы үткән ел белән чагыштырганда мактанырлык булмаса да җитәрлек диләр. Умартачылар моны җәйнең иртә килүе һәм яз көне булган кыраулар белән аңлата. Яңа Пәлшике авылыннан Дурмановлар хуҗалыгында безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Вот.
Александр Дурманов тормыш иптәше Татьяна ханым белән умарталары арасында кайнаша, уңышны барлыйлар. Хәзер алар өчен кызу урак исте, бала йөртүчере. Дурмановлар Яңа Пәлшикәү авылында яши, ихаталарыннан ерак түгел умарталары бар. Искиткеч гүзәл табигатьле, мал туарын, кош-кортын үстерергә барлык шарты булган җирлек бу. Раевни-то вот нынче тоже прививались сюда у меня. Гаилә башлыгы Александр дәдәйнең умартачылык белән мавыгуы кечкенәдән килә. Әтисе дә тәҗрибәле умартачы була. Бары 2 ядан башланган кәсеп Дурмановлар өчен җан тынычлыгы бирүче шөгыльгә әверелә. Меня уже с 5 лет папа брал со мной дымарить. И вот с этих лет я уже и матки быстрее вижу, глаза острые были. Он это, когда весной на чистый вулей перегоняли, в общем, вот. И он говорит, гляди, матку увидишь, говори мне. Бал кортлары үз иткән югә чәчәкләрен язгы кырау сукты. Алма, чия, карлыган да булмады. Бал уңышында бу аеруча сизелә ди умартачы. Быелгы балның да үткән ел белән чагыштырганда мактанырлык булмавын яшерми ул. Деревья плодовые, там смородина тоже нынче поменьше была, как раз она цвела, морозы были тоже. Яблони, вишни, сливы, ничего нету нынче у нас здесь. Вот такой год тяжелый. Видите, она не полностью бывает нынче. Когда вот медоотбор сильный, вот это все заброшено бывает. Рамнардагы кәрәзләр бал белән тулып мишәтләнгән. Умартачы ел буе тир түккән хезмәтенең җимешен җыя. Так крутим. Сначала не торопясь. Кайчандыр умартада игешләп торган Яңа Пәлшикәүдә хәзер тынлык хакимлек итә. Киләсе көннәрдә дә кечкенә авылның зурайып, яшьләр бала-чага белән тулы урамнар булуын бик тели карт. Нынче ягод много было тут. Так что природа у нас отличная. Приезжайте, стройтесь и возрождать давайте будем, чтобы у нас тут и молодые. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. 10 августта Энергия стадионында Бүтін Россия физкультурашылары көне уңайыннан спорт бәйрәме узачак. Бәйрәм программасы хакында тулырак келесі видео язмада булыр. 10 августта шәһәрнең Энергия стадионында спорт бәйрәме физкультурашылары көне узачак. Бәйрәм спорт тормыш нормасы федераль проектының демография илкүләм проекты кысаларында үткәрелә. Чарада зәй мәктәпләрендә тәрбияләнүчеләрнең кикусинкай, көрәш, нәфис гимнастика, баскетбол, футбол, хоккей буенча күнегүләрен һәм күрсәтмә чыгышларын күрергә мөмкин булачак. Теләге булганнар шулай ук ГТО нормативларын һәм гаилә эстафетасын тапшыруда, йога һәм сәламәтләндерү гимнастикасы дәресләрендә катнаша ала. Стадионның спорт мәйданчыкларында ветераннар арасында мини-футбол, шашкы, шахмат, пляж волейболы һәм җиңел атлетика буенча ярышлар узачак. Барыгызны да спорт бәйрәмендә көтеп калабыз. Россия президенты Владимир Путин 1 августтан һәм ел ахырына кадәр махсус хәрби операция зонасында хезмәт итү өчен контракт төзүчеләргә 400 мең сум күләмендә федераль түләүләр турындагы яңа указга кул куйды. Татарстан Республикасыннан 1 миллион 5 мең сум, Россия оборона министрлыгыннан 400 мең сум, район һәм шәһәрләрдән 300 мең сумга кадәр түләүләр алырга мөмкин. Шул рәвешле контракт төзегәндә бер тапкыр бирелә торган акчалата түләү 1 миллион 700 мең сумга кадәр җитәчәк. Контракт хезмәте буенча сорауларыгыз булса 117 кыска номеры яки 8-222-59-00 телефон номерлары буенча шалтыратып белешә аласыз. Шуның белән җомгага әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Елларыгыз имин һәм файдалы үтсен.